Дуслар, сәлем, мен сезне чираттагы онлайн сәяхәткә чакырам. Бүген 12 июнь, Россия көне. Россия безнең уртак дәүләтебез. 12 июньдә күп милләтле ватаныбыз гражданнары Россия Федерациясенең дәүләт суверенитеты турындагы декларация кабул ителгән көнне Россия көнен билгеләп үтә. Федерация сүзенең латинчадан тәрҗемәсе Союз, берләшү дигәнне аңлата. Россия күп милләтле дәүләт. Аның территориясендә 190ннан артык милләт яши. Алар руслар, татарлар, бурятлар, якутлар, башкортлар, калмыклар, ингушлар, аварлар, кареллар, удмуртлар, ненецлар һәм башка бик күп халыклар. Башка илләрнеке кебек үк безнең дәүләтебезнең дә үз символлары бар. Россия дәүләт символларына нәрсә кергәнлеген беләсезме, дуслар? Әйе, нәкъ шулай. Герб, флаг һәм гимн илнең символлары булып санала. Әйдәгез, Россия дәүләт гербында нәрсә сурәтләнгәнен карыйк. Россия дәүләт гербында 2 башлы алтын бөркет. Россия дөньяның 2 өлешендә, Европада һәм Азиядә урнашкан. Шуңа күрә дә бөркет башлары төрле якка, берсе Европага, икенчесе Азиягә карый. Тасмалар белән тоташтырылган таҗлар, каракыш аякларындагы скипетр һәм держава көчле идарә һәм дәүләтнең бердәмлеге турында сөйли. Бөркетнең күкрәгендә сурәтләнгән җайда халыкның туган җирне сакларга әзер булуын аңлата. Бәйрәм көннәрендә безнең урамнарда һәм йортларда Россия флаглары җилферди. Россия флагындагы төсләр символикасын ничек аңлатыргасың? Аста кызыл төс, батырлык. Уртада күк төсе, һава төсе, тугрылык. Иң өстә ак төс, тынычлык, чисталык урнашкан. Һәм Россиянең 3нче символы ул дәүләт гимны. Дәүләт гимны ул тантаналы музыкаль әсәр. Тантаналы чараларда гимн яңгыраганда бөтен кеше төреп баса. Ир-егетләр баш киемнәрен салырга тиеш. Безнең бабаларыбыз чит илдә солтан булганчы, үз илеңдә ултан бул. Алтын көмеш ялган җирдән туган үскән ил артык дигәннәр. Без туган илебезнең бер өлеше. 12 июнь Россиядә яшәүче 190ннан артык милләтнең уртак бәйрәме. Бәйрәм белән, дуслар! Туган як тарихын өйрәнегез, сау булыгыз!